Күкмараның мәдәният йортында Руслан Хәсәнов сугышчан туганлык һәм сугыш ветераннары оешмасы тарафынан әзерләнгән хәйрия концерты узды. Бу концерт тамашаның төп максаты мобилизациягә эләккән яу кырында илебезнең иминлеген саклаучы егетләребезгә материаль һәм рухи ярдәм күрсәтү өчен иде. Шактый җыелды. Бик әйбәт җыелды. Моның хәтле булыр дип уйламаган идек, чөнки әйткәнемчә бүген килгән халык, аның берничәсе кайтып та китте, чөнки керергә урын калмады залга. Концертка тамашачылар бик күп килде, хәтта билетлар да җитмәде. Күңелләрдәге игелек күрсәтү теләге зур шул халкыбызның. Я рад, что вот ребята такой концерт сделали. Мондый концерт булдырганнарына мин бик шат. Барлык оештыручыларга, артистларга рәхмәтемне белдерәм. Бик күп кеше килде, хәтта урыннар да җитмәде. Күкмара районы башлыгы хәйрия концертын оештыручыларга рәхмәт сүзләрен белдерде. Менә мин үзем күрешкән вакытта да безнең солдатлар белән алар безнең барсы да яхшы булыр. Сез безнең семьяларны атмагызын дип аларны хәрбәсе башлыйлар. Хәйрия концертыннан кергән керем тулысы белән сугышчан туганлык оешмасына тапшырылды. Алар аны егетләребезгә хәрби кием, техник әйберләр юнәтер өчен тутачак. Мы тот мост, скажем, между вами и вашими сыновьями, мужьями, родственниками. И мы собрались помогать нашим братьям, отмобилизованным, по соображениям совести и по зову сердца. Гуманитар ярдәм җыю акциясе алга таба да дәвам итә. Изге эшкә үз өлешен кертергә теләүчеләр өчен Күкмарада җыю пунктлары мондый ярдәм кирәк булганчага кадәр эшләячәк. Адилә Шакирова, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.